Таныш булыгыз бу Ралинә. Аның әтисе дә, әнисе дә татар. Бала чактан ул ике телдә татар һәм рус телләрендә сөйләшә. Әмма мәктәптә ул рус телен генә өйрәнә. Ни өчен? 2017 елга кадәр Ралинә Татарстандагы башка балалар кебек үк русча да, татарча да укыган. Хәзер менә татар телен укыту беткән. Татар телен өйрәнәсен килсә, гариза язарга кирәк. Ни өчен? Кануны шундый бит. Русия Дәүләт Думасы кабул итте аны. Ана телләрен өйрәнергә ярый, әмма әти-әнең теләсә генә, гариза язып кына. Ни өчен? Чөнки 2017 елда Русия президенты Путин ана телләрен мәҗбүри укыту дөрес түгел диде. Ни өчен? Соң шул ук Татарстаннан кайбер әти-әниләр балам татар түгел, аны татар теленә мәҗбүри укыталар дип зарланды бит. Нигә? Ничек укытканнары ошамады. Аннары зарланган әти-әниләр баласы урысча белми калыр дип борчылды. Ни өчен? Чөнки рус теле дәүләт имтиханы БДИ бирер өчен кирәк. БДИ-ны рус телендә генә биреп була, гәрчә Татарстан һәр вакыт бердәм дәүләт имтиханын бик яхшы биреп барды. Ролинәнең ана теле татар теле. Соң ни өчен ул мәктәптә ана теле итеп рус телен сайлаган соң? БДИ-дан курыккан. Ролинә татар теленә вакыт әрәм иткәнче урысчаны өйрәнәм дигән. Бу Ролинә, аның әнисе дә, әтисе дә татар.